Бүтін дүния татар конгрессінің 8-ші құрылтайы иртәгә 30 июль күнні башланып китәчәк. Тантаналы шараға 35 елден Россияның 77 төбәгеннән кунаклар чакырылы. Иртәгә инде алар Пешән базары дип исемләнгән фестивальдә катнаша алачак. Монда безнең дизайнерларыбыз милли төстәге эшләнмәләрен тәкъдим итәчәкләр. Шулай ук концерт программасы, театральләштерелгән тамаша һәм татар дөньясына багышланган лекцияләр көтелә. Съездның иң зур делегациясе Башкортстаннан, Төмәннән 20 кеше килә, тагын 16 кешелек төркемнәрне Кыргызстан, Үзбәкстаннан көтәләр. Казакъстаннан 10-дән артык кунак булыр дип планлаштырыла. Ләйлә Мөхәммәтшина Омскидан Казанга сәфәре 29 сәгать дәвам иткән, әмма ул бу юлны ашкынып уза, туган ягына кайта бит. Бүтән дөнья татарлары уларга тиеш телебезне саклау беренче. Тукай бабабыздан калган безнең туган телебезне саклап, мәңгелеккә балаларыбызга, оныкларыбызга безне тапшырырга тиеш. Түкми, чәчми сөйләргә һәм өйрәтергә тиешбез. Хотелось бы, конечно. Бу съездда җыр һәм биюдән тыш җитдирәк мәсьәләләр турында сөйләшәсе килә. Әйтик, туган якны өйрәнү, тарихи вакыйгалар, татарларның киләчәге турында. Моның өчен съездга белемле, кызыксынучан кешеләр җыелыр дип көтәм. Бүтән дөнья татар конгрессының 8-нче құрылтайы юбилейлы даталарга бай. Ул конгрессның 30 еллыгы һәм Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган. Шуңа құрылтайның 2нче көнендә кунакларны изге Болгар җиренә сәяхәт көтә. 1 август көнне Казан Экспода Милли шураның утырышы узачак. Милли шура утырышыннан соң безнең 7 дискуссион майданчыкның эше оештырылачак. Исемнәренә игътибар иткәнчә үк менә һәрбер программада ул билгеләнгән. Әлбәттә, без бүгенге көндә борчыган мәсьәләләрне, милләткә кагылган актуаль мәсьәләләрне төрле юнәлешләрдә, мәгариф, мәдәният, тарих, шул ук вакытта милли тәрбия мәсьәләсе дә. 2 августта Казан Экспо халыкара күргәзмәләр залында президент Рөстәм Миңнеханов катнашында құрылтайның пленар утырышы узачак. Монда Милли шураның яңа составы да сайланачак. Милләт җыенында 2022-2020 елда Милләт җыены тарафыннан бездә шулай ганда татар оешмаларының җитәкчеләрен, вәкилләрен, дәүләт структурында эшләүчеләрен, хөкүмәт әгъзаларын барысында менә татар җәмәгатьчелеген бер майданга туплап, татарның гамәли стратегиясын кабул иттек. Ул бүгенге көндә концептуаль документ һәм шуңа нигезләнеп эш юнәлешләре билгеләнде. Вакыйгаларның трансляциясын ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында 1 һәм 2 август көннәрендә карарга мөмкин. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.